Peygamber biz sallallahu <buchadul「> aleyhi ve sellem eytti. İnne min iclalillahi ikrama zi şeybetil muslimi. Şınlıkta Allah'ını büyüklev bulup dura. Allah'ını büyüklevden e, şol şaşlı Müslüman'a hürmet kürsatu. Şol şaşlı Müslüman'ı

кеше ул да булса Коръанны ятлаган, Коръанны укучы, Коръанның мәгънәсен аңлаучы, Коръан белән гамәл кылучы, Коръан белән яшәүче һәм Коръанны башкаларга үйрәтүче. Менә мондый кеше Коръан буенча артыклыкка да китмәгән һәм Коръанга салкын караучы, Коръанга уаемсыз булмаучы. Мен шу шундый кишегә хөрмәт күрсәтү, мондый кишене хөрмәт итү Аллаһны бийекләү булып тора. Һәм шулай ук, э, Аллаһны бийекләү булып тора, ва икрам зис зис султанил муксити. Гадил булган хакимлек иясенә хөрмәт күрсәтү. булган хакимлек хөрмәт